Килергә тиеш озакламый. Бер материал, ну, сез сөйләнгәнсездер инде монда. Теге ни, провокация турында. Нур театрында. Нур театрындагы. Да, информируйте, пожалуйста. Кем Ну, мин бераз сөйлим сезгә, значит. Менә минем ни, күз белән карау буенча инде. Значит, беләсез бит инде менә безнең ни, важный бер кешебез бар, Рахимов дип атала ул. Рахимовлар күп. Менә безнең важный берәү генә ул. Ярар, давай не будем. Әй, менә син бер сүз әйттеңме, ябештең хәзер, син мине җибәрмисең. Алай ярамый бит, егетләр. Алай ярамый, просто неприлично алай. Олы кешегә. Ясно. Значит, бу адәм бит инде теге 80 еллыгына, менә без анда нык тикшердек монда. Тур барыбызны да это зацепило и соңга калып булса да тагын бер нәрсәкәй яздык бит аңа каршы. Ул анда нәрсәкәй дигәне, теге 80 еллыгына. Менә имеш, ни, татарлар, татарлар төрле-төрле, бердән значит ул менә ни, бәйсезлеге турында онытмыйлар алар һаман да, бердән. Шундый сүз әйтте ул. Шуннан икенчедән әйтте ул, менә алар значит ни, урыстан аерылырга уйлыйлар. Ну, аны инде исәпкә алмыйча гына шулай калдырдылар. Даже икесе дә тегеләр, значит, и бывший, ни, әле настоящий теге Татарстан президентлары моны бик матур итеп котладылар. Ну и дальше пошло дело бит инде. Менә хәзер, значит, мин болай дип уйлыйм үземчә. Бу провокацию устроили, диде, театрда. Нәрсәкә анда булган? Имеш, янәсе, теге Таҗи Гыйззәтнең спектакльне пьесасы буенча спектакль күрсәткәннәр, и анда имеш әйткәннәр, анда бит инде теге ни турында бара эш, шәкертләр турында бара эш. Кыю кызлар спектакле. Кыю кызлар спектакле, шәкертләр турында эш бара. Шәкертләр арасында анда төрле-төрле теге не подкалывать, под шутки, шутки. Шутки прибавить, елбе окрыш фәлән дигән бар да булган инде анда. И не анда казый бит инде как раз утыра, тоже казый да бар инде. Одним словом, имеш янәсе, мондагы күп кенә кешеләр, целый гурьбой, имеш менә сез нәрсәкәй сөйлисез, имеш тегеләрнең бетле башкорт дип имеш әйткәннәр алар. Аны кем белә, кем язып барган, бармы, юкмы, ничего неизвестно. Ну, главное, значит, икенче көнне, 21-ндә була кичкырын, 22-сендә уже бөтен кая язып була дигән ниләр, значит, сайтларга весь тутырганнар инде. Инде анда инде монда әйтелгәнме юкмы бу сүзләр? Ну инде болар безне инде кирәкне биргәннәр. Анда инде коточкыч инде. Уш өйләнеп урысча әйткәндә. Шулай итеп, значит, монда, конечно, анда әйткән кешеләр дә бар инде. Менә два родственных народа вы, что делаете, имеш, теге бер-берсенә значит теге анда язылган инде шулай дип инде. Моңга чакаштыра. Шулай дип инде, әйе. Ну, в основном, значит, андагы, менә мин үземчә болай дип уйлыйм. Значит, анда соңыннан минем уйны, уй фикерне подтверждение булды. Значит, как раз теге нидә, Азатлыкта бер адәм язып чыккан театр тирәсеннән дип. Анда бит язмыйлар инде исемнәрен инде. Күп. Үз исемен язмый инде. Бер адәм Шәүкәт диелгән театр тирәсеннән диелгән. Анда, значит, болай дип язылган. Имеш, янәсе Рахимов боларга акча бирде. И болар белән договор, значит, ну, устный договор составили. Болар, значит, менә сез шулай әйтәсез. И имеш, янәсе менә театр спектакльләренең күрсәтүе өзелгән булса да, имеш, безнең ни акча җитәрлек булды. То есть, ну, нидә, в накладе не остались имеш. Зыян булмаган инде. Зыян имеш булмады. Каян беләсең инде, ул тоже бит инде аңа ни судта, например, менә да, ни, ни дип булмый бит инде аны доказывать итеп. Анда язылган. Ну, мин шулай дип уйлаган идем аны, и шулай дип яздым инде примерно мин. Менә әгәр дә абзый килә алса, арлы-бирле юлда арлы белән сабылмаса дигәндәй, укып карарбыз аны без.